Изге китапта Аллаһның элекке камиллекне һәм адәми затның элекке данын кайтарырга теләү турында әйтелә. Шушы ниятен Аллаһы Ибраһим пәйгамбәргә бер кадәр ачып бирә. Ибраһим Аллаһыга ышанып аңа хөрмәт күрсәтә. Аллаһ исә аны һәм хатыны Сараны һәм алар аша бар халыкларны фатихаларга вәгъдә итә. Аллаһ Тәгалә аларның тукымын диңгез буендагы ком һәм күктәге йолдызлар санынча ишәйтергә вәгъдә итә. Ибраһим Аллаһыга ышанганга, Ибраһимны ул тәкъваләрдән саный һәм аны Аллаһының дусты дип атый. Бер вакыт Аллаһы Ибраһимны сынамакчы булып, аңа үзенең улын курбан итәргә буйыра. Шушы улы булмаса, нәселенең ишәймәсен, барча халыкларның фатихасыз каласын белсә дә, Ибраһим Аллаһы буйрыгына буйсына. Шунда Аллаһ аңа: Ибраһим, сүзеннән чыкмавыңны, хәтта яраткан улыңны кызганмавыңны күрдем дип әйтте. Һәм Ибраһим куаклар арасында бәрән күреп алып, улы урынына шуны курбан итә. Шушы курбан киләчәктә Аллаһы үзе китерәчәк курбанга ишарә иде. Кешеләрне каргыштан арындыру һәм алар белән элекке мөнәсәбәтләрне җайлау Аллаһның максаты әнә шул иде.